программасы бар. Татар халкының иң матур милли бәйрәме бар. Бу бәйрәм Сабан туйлары. Хәзер без Сабан туйларын искә төшереп, сезгә Фәрит Хатыповның Хәниф Хиснуллин шигыренә язган Сабан туйы җырын бүләк итәбез. Туганнар кайткан, сагынып ерактан дуслар килгән. Сабан туйы шулай безне чакыра бөтен илдән. Сабан туйы, изге бәйрәм илемдә. Ак сөлгеләр уйнап тора көрәшчеләр билендә. Сабан туйы, изге бәйрәм илемдә. Ак сөлгеләр уйнап тора көрәшчеләр билендә. Уйната да биетә, ул җырлата гөрләштерә. Сабан туйы күңелләрне мәңгегә берләштерә. Сабан туйы, изге бәйрәм илемдә. Ак сөлгеләр уйнап тора көрәшчеләр билендә. Сабан туйы, изге бәйрәм илемдә. Ак сөлгеләр уйнап тора көрәшчеләр билендә. Сабан тургайлар җыр яңгыраган чакларда, илне иңләп бәйрәм килә безнең туган якларга. Сабан туйы, изге бәйрәм илемдә. Ак сөлгеләр уйнап тора көрәшчеләр билендә. Сабан туйы, изге бәйрәм илемдә. Ак сөлгеләр уйнап тора көрәшчеләр билендә. Сабан туйы, изге бәйрәм илемдә. Ак сөлгеләр уйнап тора көрәшчеләр билендә. Сабан туйы, изге бәйрәм илемдә. Ак сөлгеләр уйнап тора көрәшчеләр билендә. Ак сөлгеләр уйнап тора көрәшчеләр билендә. Asaf Veliyev Heman'ın İcat Tiyatro. Asaf Veliyev. Зур рәхмәт.